Кадрлар әзерләү үзәге Лайыш техник иктисад техникумына яңа статус бирелде. Уку йорты авиация сәнәгать өлкәсендә югары квалификацияле хезмәткәрләр әзерләү өчен бөтен ресурсларга ия. Биредә тагын нинди белгечләр әзерлиләр? Тулырак киләсе репортажда. Пассажирлар самолетының тулы үлчәмле авиация двигателе студентлар өчен конструкторга тиң. Ранил Гөлмәдинов һәр детальның урынын белә. Болашыктан уенда үзен авиация өлкәсенә багышларга хыялланган. Әти-әни белән самолетта очкан чакта ук авиациядә эшләргә теләдем. Авиация техника төп һөнәрләрнең берсе дип саныйм. Чөнки безнең эшебез кешеләр иминлегенә бәйле. Егеткә хыялга тәүге адымнарын ясарга Татарстандагы беренче авиация уку үзәгендә ярдәм итәләр. Биредә авиация тармагы хезмәткәрләре укый яки квалификациясын арттыра. Россия буенча шундый 8 белем бирү учреждениесе бар. Якындагылары Мәскәү, Ульяновский, Самара шәһәрләрендә. Уку үзәге базасында төрле дисциплиналар, зур авиация двигательләреннән, самолет конструкцияләреннән алып, пилотсыз очу аппаратлары белән идарә итүгә кадәр өйрәтелә. Алар хәзер халык хуҗалыгының барлык тармакларында диярлек кулланыла. Профессиональное образование сегодня это... Заманча стандартларга җавап бирүче кадрлар әзерләү бик мөһим. Аларның республика икътисадының җаваплы тармагында зур җаваплылык тоеп эшләп, һөнәри осталыкларын камилләштерүләре кирәк. Авиация үзәге иң яхшы матди техник база белән тәэмин ителгән. Педагоглар яхшы әзерлек белгечләргә республикада гына түгел, аннан читтә дә ихтыяҗ булыр дип өметләнә. Тулайым алганда Татарстанда кадрлар 99 һөнәри белем бирү оешмаларында әзерләнә. Сентябрьдән 75 мең студент укый башлый. Фәнис Мөхәммәтов, Александр Шмакин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Лайыш районы.